Аллабызның Расулы Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям исламның нигезе һәм иң мөһиме эш намаз булыр дигән. Әхмәд әт-Тирмизи ибн Мәҗҗах. Нәрсә ул намаз? Намаз кешенең Аллаһыга гыйбадат кылу йоласы һәм ул аны көненә 5 тапкыр кылырга тиеш. Намаз исламның 5 баганасының икенчесе һәм һәр мөмин өчен мәҗбүри әмер булып тора. Намаз кешенең Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итүе, Раббыбызга буйсынуын һәм бирелгән игелекләре өчен рәхмәтен белдерүе. Һәр мөселман кешесенә тәүлек дәвамында 5 тапкыр намаз уку бурычы йөкләнә. Булар иртәнге, төш вакытында, төштән соң, кичке һәм төнге намазлар. Ни өчен без намаз укыйбыз? Тулы канлы тормыш алып барыр өчен кешегә хәрәкәт, ризык һәм гигиена булу кирәк. Әмма кешенең күңеле дә рухи азыкка, үсүгә һәм ныгуга мохтаҗ. Бу ихтияҗларны кеше гыйбадат кылып канәгатьләндерергә мөмкин. Кеше күңеленә канәгатьләнү булмаса, ул зәгыйфләнә һәм тыелган вәсвәсәгә бирелергә мөмкин. Намаз Аллаһ Тәгаләнең әмре. Раббыбыз кешене гыйбадат кылу өчен яраткан. Кеше белән җинне халык кылмадым, мәгәр миңа гыйбадат кылсыннар өчен генә халык кылдым. Изге Коръән, Зарият таратучы сүрәсе. Намаз кешегә нинди файда китерә? Намаз Аллаһ Тәгалә турында искәртеп тора һәм кешене гынаһ кылудан саклый. Намаз кешегә вакытның тиз үтүен, дөньяның фани булуын искә төшерә, рухи хәзинәләр һәм мәңгелек дөнья турында уйландыра. Намазны җәмәгать белән дә бер үзеңдә укырга мөмкин. Җәмәгать намазы кешеләрне берләштерә, дуслык, туганлык, кардәшлек хисләрен арттыра. Намазда табынуның берничә төре тупланган. Намаз вакытында без бар тик бер Аллаһыга ышану хакында әйтәбез һәм шаһадат китерәбез. Намазда без бар кешегә фани дөньяда һәм ахирәттә кулланма булыр өчен иңдерелгән Коръән Кәримне укыйбыз. Ураза тоткандагы кебек үк, намаз вакытында да без ризыкны һәм суны кабул итүдән тыелабыз. Яман уйлардан һәм гомумән фани дөньядан читләшеп торабыз. Намаз укуга басканда без бүләк ителгән 24 сәгатьтән берникадәр вакытыбызны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен тотабыз. Бу закат түләгәндә малыбызны биргән кебек була. Башка мөминнәр белән намаз укыр өчен җыелып, без хаҗ вакытында янына бөтен дөньядан мөселманнар җыелган изге Кәгъбә тарафына борылып басабыз.